Тәмле көрәш тапшыруында Булат Бәйрәмов үзенең пешерү усталыгын сынап карар өчен үзенә бик озак көндәш эзләде. Һәм ниһаять каршы алыгыз. Алдагы тапшыруыбызда эстраданың популяр җырчысы Ләйсән Гимаева һәм Булат Бәйрәмов үзара көч сынашачак. Хөкемдар Айрат Ильясов. Шимбә көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында кызу булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.